Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Пенсионерларның белемле булуы, мошенникларның кесәсенә суган полиция хезмәткәрләре өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр белән очрашты. Бәясе кыйбат, эше буш. Шәһәрдәшебезгә аптекада эше буш булган дару сатканнар. Матур булуның файдасы бармы? Рак белән авыручы хатын-кызлар өчен махсус мәктәп ачылды. Июль айында Чаллыда дистәләгән мошенникчылык очрагы теркәлгән, нигездә җинаять корбаны булып пенсионерлар кала. Мондый очракларны булдырмас өчен бүген полиция хезмәткәрләре өлкән яшьтәгеләр белән очрашты. Аларга мәгълүмат кәгазьләре тараттылар, саклану чаралары турында сөйләделәр. Пенсионерлар мондый очраклар белән яхшы таныш булып чыкты. Кайберләре үзләре дә әздән генә мошенниклар корбаны булмый калган. Я очень прошу вас быть бдительным. Прежде чем отреагировать на какие-то просьбы, нужно позвонить своим родственникам. Любовь Сидорова участковыйга да ишекне шикләнеп кенә ача. Пенсионер соңгы арада көтелмәгән кунаклар еш килә башлады ди. Мошенниклар турында еш ишетәм, шуңа гына алар корбаны булмый калдым ди ул. Бывает, заходят, приносят вещи, предлагают, вот говорят, возьмите за даром. Задаешь вопрос, когда, что значит за даром? Ну вот за даром вот мы дарим, у нас, значит, магазины что-то там или расформируются, или что-то такое в этом роде говорят. Причем так это настойчиво предлагают купить товар. Александра Зиновьева Үзәк районы ветераннар советы рәисе булып тора. Пенсионерларга мошенниклар турында үзендә еш сөйлим ди ул. В нашем доме вот здесь женщина, пришли к ней и предложили слуховой аппарат, потому что она глухая. Тем не менее, она открыла дверь сама, а потом плачет. Вот пришел кто-то, а теперь не знаю, вдруг еще придет. А такой вот есть, да? Да, 1300 стоит этот ушной аппарат, а ей за 4500 предлагали такой же марки. Шәһәрдәшләр инде шалтыратуларның ялганмы, чынмы икәнен аерырга өйрәнеп килә. Әмма шуңа да карамастан җинаятьләр саны кимәми. Бер кешене алдаганнан соң мошенниклар ирекле рәвештә икенче корбан эзлиләр. Мошенников ловят, но с трудом. Это очень кропотливая работа, потому что подавляющее большинство из них находится вообще в других городах или кочуют, вот как гастролеры. Ловят, но это очень долгая, длительная, кропотливая работа. Җәен мошенниклар бал, урын җир кирәк-яраклары тәкъдим итә. Соңгы очраклар ГЭС бистәсендә теркәлгән. Ике сатучының берсе пенсионер белән сөйләшкән арада, икенчесе фатирдан 66 000 сум акчаны урлый. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ел дәвамында социаль әһәмияткә ия икмәк сортлары уртача 9-10%-ка, атланма исә чирек тапкырга кыйммәтләнде. Татарстанның дәүләт алкоголь инспекциясе хисап мәгълүматлары буенча, соңгы елда беренчел куллану товарларына бәяләр үскән. Мисал өчен, Дарницкий икмәгенең 1 килограммы 38 сум, ә былтыр 34,5 сум булган. Сөт продуктларына да бәяләр арткан. 1%-ка кадәрге майлыктагы кефир 11%-ка кыйммәтләнгән. Шулай да иң кыйммәтләнгәне сөт һәм май. Былтыр уртача майлылыктагы сөтнең бәясе 39 сум булса, быел 44 сум. Социаль әһәмияткә ия булган продуктларга бәя арту халыкның кереме кимү фонында бара. Татарстанның статистика хезмәте мәгълүматлары буенча, 2017 елның гыйнвар-апрелендә республикада яшәүченең уртача кереме аена 28 000 сум булган. Ел эчендә керем 3%-ка кимегән. Махсус тышчаларда сатылучы дару буш булып чыкты. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шылдыратып шулай дип зарланды. Ул танылган даруханәдән кыйммәтле дару сатып алган, әмма чеген сакламаган. Бу очракта акчасын кайтарып буламы, дару чыннан да бушмы, хезмәттәшем ачыклады. Бавыр күзәнәкләрен тургыза торган кыйммәтле эссенциал форте Н препаратын Розалия Хикматуллина еш сатып ала. Гадәттә бер үк даруханәдән, әнисе өчен бу даруны табиб яздырган. Препаратның сыйфатына бер кайчан да тел теш тидерерлек булмаган. На WhatsApp видела, я ей просто поинтересовалась. Я говорю: мам, а ты, говорю, уверена, что это действительно вот ты пьешь именно эссенциали, не пустышку? Он говорит: не знаю. Я говорю: ну давай, говорю, вот одну капсулу возьмем, откроем, а там, оказывается, ничего не было. И вот после этого я думала, что это не качественный, значит, это препарат. Капсулалар белән мондый тәҗрибә ясаучылар интернетка видеоларда урнаштырган. Язмада эссенциал форте Н тышчасы эчендә берни дә булмаганы ачык күренә. Берсен ачып карады, бернинди порошок та юк, пустой инде. Икенчесен ачып карады, бер нәрсәсе дә юк. Менә шул булды. Аннан кейін әнекәемне мин әйтәм, бетте 800 тәңкә акчам.
Харап кына булдык. Мондай очракта нәрсә эшләргә кирәклеген без республиканың сәламәтлек саклау өлкәсендә күзәтчелек идарәсенә шалтыратып сорадык. В Росздравнадзор по Татарстану ранее неоднократно поступали обращения от жителей республики о том, что в капсулах препарата Эссенциали Форте Н отсутствует непосредственно само лекарственное вещество. Специалисты территориального органа запросили информацию у производителя лекарственного препарата. В предоставленных документах указывается, что согласно инструкции желатиновые капсулы Эссенциали Форте Н содержат маслянистую пастообразную массу желтовато-коричневого цвета, которая не заполняет все пространство капсулы. Белгечләр капсулаларны ачарга киңәш итмәй, бу очракта исә тышча эчендә паста бар. Аны сытып чыгарсаң гына күреп була. Ялган дарулар алмас өчен белгечләр даруханәләрдә продукциягә сертификат сорарга кирәк диләр. Капта теркәлү номеры, сериясе, куллану вакыты һәм голограмма күрсәтелергә тиеш. Шик туган очракта Росздравнадзорга шалтыратырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яман шиш белән авыручылар өчен матурлык дәресләре оештыралар, авыруларга ярдәм итүче икенче сулыш үзәгендә шундый проект эшли башлады. Беренче мастер-классны исә яулык бәйләгә багышладылар. Вот так вот можно оставить, но если сиамик, можно вот так вот, более интересно. Райна Габдуллина яулыкны 20 төрле итеп бәйләп була ди. Хатын-кызларда еш очрый торган аксессуар белән яман шиш авыру ачыклангач кызыксына башлаган. Химиотерапиядан соң чәчләре кыелган. Хәзер тернәкләнгәч тә яулыксыз йөрми. После химиотерапии у всех женщин выпадают волосы, а платки или иногда парик, вот это жаркую погоду парик неохота, а очень легкие красивые платки надевать можно. Такие очень красиво завязывать, как бантиком, как это. Вот это все я вроде немножко научилась, умею. Вот это хочу девчонкам показать. Райнаны икенче сулыш үзәгенә чакырганнар, ул бик теләп үзенең сәләтен башкаларга да өйрәтә. Бу мастер-класслар яулык бәйләп турында чәчләр куелгач бик кирәк. Химиядан соң безгә психолог кирәк булыр, кирәк иде. Ләкин без менә аның белән очрашмадык, психологлар булмады. Бер-беребезгә файдалы киңәшләр бирдек, сораштык, белештек, кем ничек. Кемнеңдер минем менә таныш хатыннарым бик күп эзләделәр париклар. Натуральныйлар алар кыйммәт, гадирәкләре, бар инде проблемалар бар. Икенче сулыш үзәгендә авыруларга һәм аларның туганнарына бушлай психологик ярдәм күрсәтелә. Матурлык дәресләре дә кешегә мораль яктан ярдәм итү өчен оештырылган. В дальнейшем, конечно, у нас запланированы и имидж классы. Хотим пригласить стилистов, хотим пригласить фотографов. То есть вот создать тот положительный настрой, который необходим пациентам выздоровления. Матурлык дәресенең файдасы шундук күренде. Хатын-кызлар үзләрен ышанычлырак хис итә башлады. Супер! Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Иртәнге 4-тә Батынчы курамында килеп чыккан һәлакәт аркасында 26 яшьлек ир вафат булды. Toyota Corolla автомобилендә 3 кеше була. Руль артындагы егет алкоголь кулланган, тиешле тизлек сайламаган, бордюрга килеп бәрелгән. Зыян күргән 2 кешене ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озатканнары, берсе исә ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасында вафат булган. Салонда баручыларның берсе дә каешын эләктермәгән. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.